yazmış yedin sürü bir musafir. Aytшы миңа жерде yaşау хакын, мен катсырыйм һаман әле җавап ишетелмей. Нәрсә булды сиңа, газиз халкым? Мен катсырыйм һаман әле җавап ишетелмей. Нәрсә булды сиңа, газиз халкым? Вахши дөнья, кансыз аның кануннары. Бу дөньяда үз юлында һәркем хаклы. Тик шулай да җанашысы белән синнән сорыйм. Ничек сиңа ярдәм итим, газиз халкым? Тик шулай да җанашысы белән синнән сорыйм. Ничек сиңа ярдәм итим, газиз халкым? Барыр юлың кай тарафка, кемнәр әйтер? Үзәгеңдә бармы әле янар ялкын? Бүген миңа сулыш кебек тавышың ишетү кирәк. Дөньяга бер аваз берче, газиз халкым. Бүген миңа сулыш кебек тавышың ишетү кирәк. Дөньяга бер аваз берче, газиз халкым. Дөньяга бер аваз берче, газиз халкым. Дөньяга бер аваз берче, газиз халкым.